TMTV. Сәлем достар, эфирда яшьлек тавышы хит парада. Бүген без почта көне уңайыннан аралашу турында сөйләшәбез. Хат язышу актуаль булмаганлыктан заманча WhatsApp, SMS, социаль шелтәрләр турында барыр сүз. Көн дәвамында кем телефонын ничә тапкыр кулына ала, күпме SMS яза, күпме хат җибәрә. Менә шуларны ачыкларбыз. Башлыйк. Менә Ләйсән Әбиева өчен әллә сез SMS юлламаган, әллә юллап килеп җитмәгән, шул рәвешле без Ләйсән белән саубуллашырга мәҗбүр. Тапшыруның иң күңелле мизгелләренең берсе. Ул яшь талантлар румлыгына яңа резидентны кабул итү. Бүгенге тапшыру искәрмә түгел, игътибар экраннарга. Гашык булдым, бер күрүдә яраттым. Мине генә син үзеңә караттың. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Килгән саен киләселәр, күргән саен күрәсе. Килә сиңа, бәгыркәем диясе. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Янда урыныңны беркем дә ала алмас. Син бит бәгърем берәү генә, ятларга бер үк калма. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Эреп китәм кебек мин.
Интернетка, телефонга бәйле кешеләргә әйләнеп беттек инде дип зарланды Динар. Әлеге уңайлыклар белән бер рәттән җанлы аралашу югалуга уфтана егет. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле. Шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен. Югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Юлын мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк. Сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисем. Гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисем. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем. Йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Илгина Мулакаева да телефон белән актив кулланучылар рәтендә. Тик аны башкалардан айырып торган бер факт бар. Ул да булса, телефоннан ТМТV онлайнның трансляциясын карау. Менә сиңа, Илгина, белә нинди җавап бирәсен. Молодец! Моның өчен Башкортстан кызы Илгинага аерым рәхмәт һәм кайнар сәламнәр юллыйбыз. Сагнуга түзәлмәдем, алмалы күл шәшкә койдым, сиңа дип үзәлмәдем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның кадерен белеп, яшараш гөләнем. Күңел бакчам гөлен бирәм, сине бит минем сөйгәнем. Яратуның
Ömürüm toңнарында Bul-bul bulup basıp sayrıyım Üzülüp dallarında Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Ağır sözler hiç etmemin Ұмтылам сиңа хаман Е сандуғаш бір құш болып Яныңда мәңгі қалам Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Күңел бақшам гүлін бирем Сені bitminim сөйгенім Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Яратына қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Мин дә телефон тотып йокыга китүчеләр рәтенә керәм дип тыйнак кына елмайды Венера Садриева. Ләкин хат язышуга караганда шалтыратып сөйләшүне күбрәк якын күрә ул. Тик заман шакымы аны да читләтеп үтми. СМСлар язуга көнемнең ярты көне үтә диде ул.
Чираттагы баскычта урнашкан резидентыбыз Ева Ричи һәр айда телефонсыз 2-3 көн үткәрергә тырыша. Ул бу көнне телефонны әнисенә бирә һәм ничек кенә сораса да кире бирмәвен үтенә. Сәбәбе гадәти көннәрдә телефонда бик еш утыруы. Мин iPhone программаларында хәтта җырлар да яздырам. Челтәрдә Финляндия, Швейцария, Германиядән булган дусларым белән дә аралашам һәм бер туктаусыз почтамны тикшереп торам ди ул. Моңа хәтта үземнең дә ачуым чыга. Шул рәвешле якыннарымны минем белән чын, реаль аралашудан мәхрүм итәм бит ди Ева. Üzülüp suyam, anlasın iken erkem. Eğer bulsam yanında, yüreğim bir kalbına. Bürük gitmesin yere, sensiz işlergen ina. Aşık buldum ben sana, canım benim tek sana. Senin çığlık kullarını duyam tende hamında. Aşık buldum ben sana, canım hatta tek sana. Senin nazlı kaşların hamında göz aldığında. Tende hamında aşık buldum ben sana, canım hatta tek sana. Senin nazlı kaşların hamında göz aldığında. Hamında göz aldığında. Hamında göz aldığında. Әмін Ойрат Гариев СМС-ны елға бір генә язам. Әйе, үзе шулай ди. Ул эш өчен күбрәк почта куллануы уңайрак дип саный. Һәм әлбәттә инде WhatsApp-та тиз генә аудио язмалар юллаудан да баш тарта алмый. Көңілігізінің баршылысын әттияни бізге бирдігіз. Барыбызғанда бәхет тілеп ұзын юлға жібердігіз. Әттияни бізіні күтіп қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп барсы үшін Kışıp alır idim üzlerin. Әттияни bizini kütep Baytır yoldan olmayışa üzlerin. Rahmet aytıp barsı için Kışıp alır idim üzlerin. Bıyık mağız kilgen küzlerge
Jiller terezege qaqqanda Үйге нурлар алып файтырбыз Ал суланып таңнар атқанда Әттияны бізіні күтті Файтыр юлдан олмайша Күзілерін рәхмәт айтып Барсы үшін Ұшып алыр идімі үзілерін Әттиянилерге тілік ғөмір Қабыл бола бала тіләгі Бізнің үшін әріні түтіпімәсін Қадірлілер бізінің үйірәгі Әттияны бізіні күті Қайтыр юлдан олмайша күзілерін Рәхмәт айтып барсы үшін Ұшып алыр идімі үзілерін Әттияны бізіні күті Қайтыр юлдан олмайша күзілерін Рәхмәт айтып барсы үшін Ұшып алыр идімі үзілерін Ұшып алыр идімі үзілерін Ұшып алыр идімі үзілерін Эх, құшып алыр едім күзлерін Матурлык өлкәсендә хезмәт куючы РЛ төркеменә көненә 500ләп СМС килә. Аның каравы кызлар эш белән мавыгып, көн буе да телефонга якын килмәскә мөмкиннәр. Көн дәвамында җыелган барлык шалтырату хатларга алар кич, эштән соң җавап яза. Әгәр сез аларга шалтыратырга уйласагыз, кичке 9дан соң гына. Var әлі dünyada
bugün üçew, Ayaz, Samira hem Adelina. Балалар социаль челтәрләрдә аралашырга үлеп яратам. Бик кызыклы хат алыш вакытында өлкәннәр килеп, "Шама хисен онытмагыз" дип компьютер кашыннан куып диярлек җибәргәч, алар хәтта үпкәли дә. Сез үпкәләп тормагыз, җырлагыз, рәхәтләнеп, "Эх, алмагачлары" дип сиптерегез. Нәкъ менә шул җыр белән өметле яшьләребез бүген 3нче урында. Kızlar, karagız, alma alıp geldim. Kırdım alma bohçasına, alma jirge koyulgan. Jırlamışa tüze almayım, jeyin dostlar jiyilgan. Jırlamışa tüze almayım, jeyin dostlar jiyilgan. Hey alma ağaçları, sayri sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Jırlı gali alma ağaçı köyüne. Şul güne jırlagan çağda көңілләрем сыйына. Şul güne jırlagan çağda көңілләрем сыйына. Hey alma ağaçları, sayri sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Jırlı gali şuşayda. Kışkırıp jırlap jiberem, yalan yereke fayda. Kışkırıp jırlap jiberem, yalan yereke fayda. Hey alma ağaçları, sayri sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Kırdım alma bohçasına, alma jirge koyulgan. Jırlamışa tüze almayım, jeyin dostlar jiyilgan. Jırlamışa tüze almayım, jeyin dostlar jiyilgan. Hey alma ağaçları, sayri sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Sayri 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 sandu ağaçları. Көмеш медаль хуҗасы бүген Фәнис Яхин. Ул көн дәвамында якыннарының хәл-әхвәлләрен белеп, аралашып торса да, СМС-га язышырга яратмый. Егет барлык ир-атларга хас булганча очрашып сөйләшүне берни алыштыра алмый дип саный. Бураннарсыз кышлар була, алымый чәчкәләрсез. Язлар җитә, алымый барлык әткәйләрдә синең кебек. Олы җанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын, әткәй туган көнең.
ярда Кайчак җимерелә дуслар саткан Шаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә Ярдәмләшеп тормыш итәрлек Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бар изгелекләр яусыннар Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бар изгелекләр Ömürlerde türlü haller bula abındıra Күккә күтәрә синең сабыр жанлы йөрәккәең Барысында җиңелеп үткәрә Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бар изгелекләр яусыннар Котлы булсын әткәй туган көнең Янәшәңдә булсын якыннар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бар изгелекләр яусынар Синең кебек нурлы әткәйләргә Бар изгелекләр яусынар Бар изгелекләр Хит парадыбызның бүгінгі абсолют лидері Марсель Зайдуллин. Егет хыялларга бирелеп, кагаз хатлар язырга, аларны алырга яратуы турында сөйләде. Хатларда кешенең эчке дөньясын күрергә мөмкин дип сентименталь егетебез. Хәзер исә күбрәк хатларны ВКонтактеда язуын белдерде. Сезнең дә безнең абсолют лидер белән хат алышасыгыз килсә, ВКонтактеда эзләп табып үзенә языгыз. Һәр хатка җавап бирергә вәгъдә итте ул. Син әлегә түгел, син үзгәрдең Әллә язмыш, әллә үзебез Чын йөрәктән чыкмаганмы әллә Яратам дип әйткән сүзебез Күзләреңдә ялкынланып бакмый Сәңгелдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Күзләреңдә якынланып бакмый Кил сәңгелдә сәбәп табасың Эшләрем бар мин ашыгамды Әллә кая китеп барасың Әйтмәсәң дә сизәм инде Йөрәккә ярсу, җаның яралы Синең хисләр сүнгән Әйтмәсәң дә Күзләреңнән инде аңладым Тик кызганыч Йөрәгеңдә генә мәңгелегең була алмадым
Gözlerinde yalkınlanıp bakımay Gelsen gülde sebep tabasın Işılarım var min aşığımdı Elle koyup gidip barasın Gözlerinde yalkınlanıp bakımay Gelsen gülde sebep tabasın Işılarım var min aşığımdı Elle koyup gidip barasın Gözlerinde yalkınlanıp bakımay Gelsen gülde sebep tabasın Işılarım var min aşığımdı Elle koyup gidip barasın Gözlerinde yalkınlanıp bakımay Gelsen gülde sebep tabasın Işılarım var min aşığımdı Elle koyup gidip barasın Ayrıldık şol bägire, ayrıldık. Бүгінгі біз еш талантларны барлап, кімнің нешенші орында болуын ашықладық. Нәқ бір атнадан қабат тат мұстывыда көрішірбіз. Исәнімін бұлығыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.